Америка Бірлешкен Дәүләтләренең Конгрессында Русияның парламент ассамблеясына кайтмасының тәнкыйть этелмәсендән бәяннамәгә кол тотмага карар алынды. Бу вакытта БДД Украина илчилегенең Facebook сәйфәсендә хәбәр ителә. Белдермәдә айтылганына күрә Вашингтон Европа шурасы парламент ассамблеясының карарындан мемнун түгел. Чөнки более хәрәкәтләр Кремльнең җинаятьләре өчен җәзаламаеп Путинның яны җинаятьләренә юл бирә. 2014 сенесі апрель айында пасы Русия делегациясының рейберуф аққыны марум етіп, оның темселжелерінің рейберлік вазифелерінден айырған еді. Июнның 26-сында Русияның векилиятлері кері қайтарылды. Жевап оларақ Украина парламент ассамблеясының яз сессиясында ішіні тоқтатты.